Нәниләргә дә, өлкәннәргә дә яңа елга күркәм бүләк. Балык Бистәсе районының Биектау авылында яңа балалар бакчасы сафка басты. Шулай ук авылда яңа клуб белән күп функциялы үзәк тә үз ишекләрен ачты. Авыл халкының шатлыгын хәбәрчебездә уртаклашып кайтты. Якуповлар гаиләсе яңа балалар бакчасының күз явын алырлык итеп матур бизәлешенә соклана. Алар өчендә авылдашлары кебек ул яңа елга көтеп алынган бүләк булды. Гаиләдә 4 бала үсә, икесе яңа бакчага йөри. Заманча эшләнгән, әллә каян балкып тора, исеме дә кояшка, һәр вакыт төшле кояш килә, балкып торсын, җылтып торсын. Барысында җылысы җитәрлек кояшның. Һәм шулай ук бакча янында һәр вакытта яхшы гына авыр булсын. Балалар бакчасы 50 урынга исәпләнгән. Аны төзүгә иганәчләр дә булышкан. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга барлык мөмкинлекләр тудырылган. Күп функцияле үзәк тә халыкка бик кирәкле. Авыл халкы өчен бу бик яхшы объект, бик кирәкле. Вакытында төзелгән, матур итеп төзелгән. Әгәр дә авылда менә шундый объектлар булып торса, килергә урын булса, әлбәттә килергә халкы булса, тагын да күңелле. Менә халыкның булуы, яшьләрнең булуы, ул әлбәттә безне барыбызга сөендерә. Кичкенә генә балалар, алар үсәләр, гаилә коралар, авылда калалар, авылның киләчәген тәэмин итәләр. Яңа клубта авыл үзешчәннәренең беренче концерты булды. Аларга да мөмкинлекләр артты. Фарис Мөхәммәтов, Мурат Метшин, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Балык Бистәсе районы.